Умырып алмаған, менә тишнең менә батырган тишен. Әлеге хәл Дементьев урамындагы уен мәйданчыгында килеп чыган. Урамдагы видео күзәтү камераларына да эләккән. Аннан күренгәнчә туп белән уйнап басып торган малайның өстенә эт сикерә. Миңа набросил собака диде. Курыкканмы? Курыккан инде, анда менә бит видеоны күрә аласыз, ничек булганда шундый зур миннән дә бик очарка. Балалар аның белән без гел уйныйдык, ул рычал это инде теге тавышланган инде ул булар уйнаган бала аңлап бетермиш инде ул. Балаларга барсы да кызык. Хуҗасы нәрсә ди менә сез бит инде. Хуҗасы әйтә, бала ник килгән эт янына. 6 яшьлек бала аңлыймы ул килергә ярамаганны. Без әйтеп торабыз, ярамый бармагыз дип, ул балага кызык бит. Малайны шунда ук ашыгыч ярдәм машинасы алып китә. Аны ДРКБга китерәләр. Эт аның йөзен җәрәхәтләгән. Фотолардан күренгәнчә күзенә кан сауган, күзсез калу ихтималы булган ди табиблар. Врачка күрсәтелгән вакытта җәрәхәтләнгән җире уң яктан гематомасы бар иде. Җәрәхәтләнгән җире чиста, канамый. Вакыйга булган урынга полиция килә. Алар ачыклаганча эт сукбай түгел, хуҗалары янәшә йортта яшәгән. Авиатөзелеш полиция бүлегенә Дементьев урамындагы балалар мәйданчыгында баланы эт тешләү турында мөрәҗәгать килде. Урынга полиция хезмәткәрләре чыкты. Малайның әти-әнисе эт хуҗасы җаваплылыкка тартуны сорап гариза язды. Ул 43 яшьлек хатын-кыз. Хәзер әлеге факт буенча тикшерү бара. Без эт хуҗасын эзләп фатирларга юл алдык, һәм алар ишекне ачмады. Бер күршеләре сүзенә караганда эт усал түгел. Кешегә тия торган түгел. Күршеләр арасында да андый сүз булганы юк, потому что даже лис белән түгел, башкаштан төшә, башкаштан менә каршыга чыгасаң, теге бит инде зур, атылган торган түгел. Әмма икенчеләре бу этнең кечкенә балаларга ташланганын хәтерли. Моңа кадәр ташлана идеме менә ул эт агрессив мактый. Ике балага тиде инде. Ике балага. Бер гарип кызга ташланды. Ул парализон тумыштан ул этне җибәрә нигә шул бий буенча уйнап йөри иде. Мен куркам үземдә. Әле керменә керелдем, мәтәм Аллага шөкер, эт юк икән, мәтәм тизрәк чыга белим дим. Күршеләр сүзенә караганда, этнең кушаматы Фима һәм аның хуҗалары бу йортка 1 ел элек күченеп килгән. Этне алар еш кына урамга үзен генә чыгарып җибәрәләр диләр. Моның өчен подъезд ишеге һәрвакыт ачык тора. Әлеге хәлнең сәбәпләрен прокуратура тикшерә башлады. Балих булмаган балага эт ташлану факты буенча Авиатөзелеш районы прокуратурасы тикшерү башлады. Күзәтчелек органы җирле хакимият һәм махсуслашкан оешмалар эшчәнлегенә бәя бирәчәк. Хайваннарга карата җаваплы мөнәсәбәт турындагы закон таләпләре үтәлеше тикшереләчәк. Хәзер зыян күргән балага медицина экспертиза суздырыла. Әти-әнисе эт хуҗасын җаваплылыкка тартуны сорый. Табиблар исә җәй көне балаларны хайван тешләү очраклары артуы турында әйтә. Июнь башыннан бирле ДРКБга шундый 140 бала мөрәҗәгать иткән. Рания Абдрахманова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.